Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында. Пешенжияр урынга янгын сүндерделәр. Орловка поселогынан ерак түгел кырда зур янгын чыкты. Шолы бакчачыларның түтәлләрендә һәм агач куакларында яңа уңыш өлгерүендә дәвам итә. Вакытлыча оешкан базарларда хәлләр ничек тора һәм шауларга нәрсәләр тәкъдим итәләр. Яршолыган җипертеге исемендәге яңа аттракцион кайтардылар. Ул кайчаннан эшли башлаячак. Пешенжияр урынга янгын сүндерделәр. Орловка поселогынан ерак түгел кырда зур янгын чыкты. Башта ут кыры үләнгә каба, соңыннан пешенжию кырылмасына күчә. Ярый вакытында урынга янгын сүндерүчеләр килеп җитте. Я не курю, не могло быть. Янгынның ничек чыкканын аңламый да калдым, ди Иван Иванов. Ут кыска вакыт эчендә байтак майданны чолгап ала. Биредә Иванның энекәше белән пешән җыйган шаклары була. Әлеге алан Орловка поселогыннан ерак түгел урнашкан. Сено косили, вот минут 20 назад. Пожарные быстро реагировали, приехали. Рядом с трактором что-то загорелось. Вот. Ну, это пресс-подборщик, да, он загорелся. Он уже отдельно стоял, подсоединенный от сена он загорелся. То, что рядом сено горело. Из-за солнца, скорее всего, жарко, сухо. Трава сухая, дождя нету. Урынга 2 янгын сүндерү машинасы килеп җитте. Биредә табиблар да кизү торды. Бәхеткә зыян күрүчеләр юк, әмма шактый кыр ут астында калды. Моннан тыш пешән җыйышы пресслау җайланмасына да ут капты. Происходило горение травы в поле, где стоял пресс-формовщик, под которым также начала гореть трава. Приехавшие пожарные предотвратили возгорание пресс-формовщика. Причина пожара и ущерб, а также собственник устанавливается. Ут 300 квадрат метр территорияны биләп алды. Хәзер тикшерү эшләре бара, янгынның сәбәпләре ачыклана. Якындагы торак йортларга оннан зыян килмәде. Лилия Хәбибҗанова, Ленар Султанов, яңалыклар. Ярдәм урынына киресенчә комачаулыйлар. Безнең редакцияга Халыклар дуслыгы проспектында дөрес урнаштырылмаган билгеләргә карата шикаят белән автомобильчеләр мөрәҗәгать итте. Баганалар аркасында машиналарның каршы агымы күренми дип хәбәр итә чаллылар. Толырак алдагы материалда. Вот смотри, здесь знак стоит, я ничего не вижу. Сейчас придется мне выглядывать аккуратненько. Там нормально все? Тимур Хайдаршин бу бурылышны еш узауның сүзләренә караганда, юл билгесе баганасы алдагы тирлекне каплый һәм аның аркасында юл күренми. Чаллы билгелене 1-2 метрга алгарак куеп булыр иде. Ул чакта маневрны башкару куркынычсызрак булыр иде дип саный. Данный разворот, он сам по себе узкий, и этот знак расположен слишком близко к развороту, и он перекрывает обзор. Приходится немного высовываться, чтобы увидеть автомобили. А как он, по-вашему, должен был быть установлен? Немного подальше, если его поставить, то в принципе было бы замечательно. Машина йөртүчеләргә бу юл билгесе генә комачауламый. Чаллы билгеләп үткәнчә, шул рәвешле монда баганаларны Халыклар дуслыгы проспектының башка борылышларында да урнаштырылган. Шәһәр хакимияте машина йөртүчеләрнең гозеренә колак саламы. Без башкарма комитетка сорау җибәрдек, җавап көтәбез. Лилия Гатина, Русланбек Мухамметов, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сезнең борчый торган проблемагыз булса, яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp ашада юллый аласыз, фото һәм видеоларыгызны 8939-311-31-31 номеры буенча көтеп калабыз. Шолы бакчачыларның түтәлләрендә һәм агач куакларында яңа уңыш өлгерүендә дәвам итә. Моңа бәйле рәвештә шәһәрдәшләребез күп кенә яшелчә һәм җиләк-җимешкә бәяләр дә төшер дип өметләнә. Хәзер кибет киштәләрендә ассортимент белән проблема юк. Вакытлыча оешкан базарларда хәлләр ничек тора һәм шауларга нәрсәләр тәкъдим итәләр безнең киләсе сюжетта. Мондый вакытлы базарлар күп кенә шәһәрдәшләр арасында популяр. Берәүләр кибеттәге продукциягә гына ышанганда, икенчеләре бакчада үскән җиләк-җимеш, яшелчәләрне тәмлерәк дип саный. Бакчачылар үз участокларынан помидор, баклажан, патиссоннар, яшел тәмләткечләр алып килә. Җиләк-җимешләрдән кура җиләге, чиек, рыжовник, карлыган һәм хәтта кара җиләк тә бар. Бакчачылар сүзләренә караганда, төрлелек бар, әмма уңыш күләме узган елгагыдан аерыла. Весна была холодная, даже в заморозки были, конечно. У многих даже малина вымерзла и Виктория. Но в целом, если ухаживать, поливать, смотреть за всем, все растет великолепно. Ну что в огороде выросло, там огурцы, кабачки, ягоды пошли. То и продаю все своим трудом выращено. Зелень недорогая, для засолки. Сейчас уже огурцы пошли. Дождей мало, именно засухо, так-то думаю я. Огурцы продали, да, огурцы. Смородину так спрашивают, а так-то
Видите, какой богатый. Рынок-то богатый. Солқын яз бейге де йығын тұясады дейлер бақшашылар. Мәселен, әлік ешіл тәмлетке шұрташа 30 сум болса, қазір 40 сум тұра. Қияр һәм помидор бленді шулу хәл бейлер біраз болса да үскен. Натуральные, которые они выращивают в огородах, а мы перестали что-то. Поэтому ходим на рынок, да, ищем себе самую лучшую зелень. Ну, здесь же они выращивают на огороде. Это, да, а там неизвестно, с какими удобрениями они там. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк, июль уртасыннан кибет һәм базар киштәләрендә фермерлар һәм авыл хуҗалыгы предприятиеләреннән яңа уңыш яшелчә һәм җиләк җимеш китерелә башлый. Шуңа күрә экспертлар бәяләр дә кимер дип өметләнә. Лилия Гатина, Елена Камалова, Ленар Султанов, яңалыклар. Йоршолдан җибертеге барлыкка килде. Барнаулдан автошәһәргә шундый исемдәге аттракцион кайтардылар. Аны Гыстагы Комсомол паркында урнаштырганнар. Яңа каруселдә кайчан йөрергә мөмкин булачак, тулырак алдагы сюжетта. Җибертеге балкып тора, аттракционны монтажлау эшләре тамамланган булса да, ул әлеге килүчеләрне кабул итәргә әзер түгел. Төзекләндерү, койма урнаштыру, карусельне исәпкә кую буенча эшләр башкарасы калган. Это что-то наподобие летучего голландца, только гораздо меньше. Вот, это семейный аттракцион, 12 посадочных мест. Парк хезмәткәрләрен җибертеге аттракционының төзеклелеген тикшерәм. Ял итүчеләрдән башка гына тест режимында аны эшләтеп җибәрәләр. Механизм эшли, утлары яна, бернинди кемчелекләр дә юк. Он пользуется актуальностью. У нас в Новом городе средняя проходимость на этом аттракционе от 900 до 1500 человек в день. Поэтому мы выбрали этот аттракцион. Моннан тыш Комсомольский паркы хезмәткәрләренең планында тагын бер аттракцион батут сатып алу. Аны чалыга якынча 20 августка кайтарачаклар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Челны, встречай! Цирк Коллизиум. Шоу львов и тигров. Приходите, смотрите и восхищайтесь. С 13 августа по 4 сентября. ТЦСМ 65-й комплекс. 0+. Автосалон «Автопрогресс» покупает автомобили на выгодных условиях, а также продажа автомобилей в кредит. Наш адрес – проспект Казанский, дом 260. Банк-партнер ПАО «Банк ВТБ».